Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Осун Риева исәмсез. Бүгенге чарылышның төп темалары. Грипп бик кинәт башлана ди табиблар. Бер сутка эчендә кешене аяктан йыга. Куркыныч зонасында иң беренче чиратта балалар, хроник авырлары булган кешеләр, йөкле хатын-кызлар, укытучылар, медицина хезмәткәрләре. Грипп һәм салкын тию ни белән аерыла? Табиблар үз киңәшләрен бирә. Бүгінгі чарада районның түрлі отрядларында шөгыльләнүче 140 бала катнашты. Һәм бәйрәмнән кайтканда алар менә шушындый бүләкләр белән таралышачак. Кагыйдәләрне үтәргә әзер. Азнакай яшьләре юнар минсафларына кабул ителде. Ликвидации будет отказано, если строительные работы можно провести за пределами установленной охранной зоны пункта, или если речь идет о пункте фундаментальной сети, не несущей угрозы для безопасности. Көтелмәгән хәл. Белгечләр геодезия пункты турында сөйли. Грипп яки кискен респираторлы вирус инфекциясы. Айырманы ничек аңларга? Вируслы инфекцияләр нәрсә белән куркыныч һәм кемгә аеруча игътибарлы булырга кирәк? Ел саен салкыннар башлану белән миллионлаган кеше кискен тын юллары вирус инфекциясенә яки гриппка дучар була. Күпләр аны салкын тидерү дип саный. Әмма мондый җиңел караш аеруча халыкның кайбер төркемнәре өчен куркыныч булырга мөмкин. Теманы Алса Әхмәтҗанова дәвам итә. Табиблар әйтүенчә, ОРВИ һәм грипп симптомлары бик охшаш, ләкин авыру барышында алар сизелерлек аерыла. Грипп бик кинәт башлана ди табиблар. Бер сутка эчендә кешене аяктан йыга. Куркыныч зонасында иң беренче чиратта балалар, хроник авырлары булган кешеләр, йөкле хатын-кызлар, укытучылар, медицина хезмәткәрләре. Грипп вирусы юктырган кеше иртә белән бөтенләй сәламәт уянырга мөмкин, ә төшкә, ашка яки кичкә кадәр сәламәтлегенең кискен тиз начарлануын сизә ала. Тән температурасы тиз күтәрелә, еш кына 39-40 градуска кадәр. Шунда ук тән баш авырту барлыкка килә, күңел булгану да булырга мөмкин. Ә кискен респиратор вирус инфекциясына килгәндә ул әкренләп башлана. Башта тамак авырта, борын җиби, тән температурасы 37 градустан артмый. 2-3 көннән соң гына сизелерлек симптомнар кушылырга мөмкин. Чем опасен грипп? Грипп опасен своими осложнениями. Это синусит. Грипп не белән куркыныч, үзенең катлауланулары белән. Бу синусит, бронхит һәм пневмония. Грипп белән авырганда кулланыла торган төп препарат ацетамивир. Ул тулысынча кешене коткармаса да бу инфекцияны җиңелрәк кичерергә ярдәм итә. Зур минус безнең организм гриппның Гонконг вариантының яңа штаммы белән таныш түгел. Сезонлы гриппка каршы ясалган прививкалар кызганычка каршы бу очракта эшләми. В осложнениях, либо если у вас есть сомнения по состоянию своему здоровью, обязательно обращайтесь к врачу. Гонконг штаммы китергән авыру симптомнары гриппның башка төрләреннән бик аерылмый. Югары температура белән авыру тиз башлана, баш авырта, күз хәрәкәтендә авырлык сизелә, коры йөткерү булырга мөмкин. Табиблар безгә грипп һәм вируслы инфекция белән авыручыларның күбесенең тизрәк сәламәтләнергә тырышып, хаталар ясаулары турында әйтә. Бу авыру вакытында ятып тормау, мунчага бару, спорт белән шөгыльләнү һәм халык күп җыелган урыннарда булу. Соңгысы бер юлы дистәләгән кешене зарарлый. Әгәр сез үзегезне начар хис итәсез, табиблар ким дигәндә 3-5 көн өйдә булырга киңәш итә. Балалар арасында да авыручылар җитәрлек ди балалар поликлиникасының табиб-эпидемиологы Сөмбел Тәҗетдинова. Балалар арасында авыру атна саен арта һәм эпидемиологик бусагадан артып китә. Хастаханәгә грипп авырулары булган балалар кабул ителә. Шушы атна эчендә 6 пациентка хастаханәдән тыш пневмония диагнозы куелган. Балалар поликлиникасында А яки Б сезонлы грипп вирусын ачыклау өчен ПЦР тикшеренүләре өчен мазок алу оештырылган. Грипп һәм ОРВИ авыруы артса да, гриппның авыр очраклары теркәлмәгән. Шуны истә тотарга кирәк. Төгәл диагнозны бары табиб кына куя ала. Шуңа күрә хәлсезлекне сизү белән белгечләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алса Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Агымдагы елның 11 аенда Татарстан юлларында 429 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 15 бала һәлак булган һәм 457 яраланган. Бу үкенечле статистиканы искә алып, алга таба хәвеф-хәтәрне булдырмау максатыннан Татарстанда кышкы каникуллар профилактик чарасы игълан ителде. Әлмәт дәүләт автоинспекторлары балаларны йөртү кагыйдәләрен бозуларны кисәтү буенча чаралар үткәрәчәк. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен соңга сукмаган яшь җәяүлеләр дә игътибарсыз калмаячак. Чараларны уздыруда юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләре, педагоглар, ата-аналар ярдәм итәчәк. Мәгариф оешмаларында укучылар һәм аларның ата-аналары белән профилактик әңгәмәләр оештырылачак. Автотранспорт предприятиеләрендә һәм башка оешмаларда тематик лекцияләр дә планлаштырыла. Кышкы каникуллар чарасы 2026 елның 11 гыйнварына кадәр дәвам итәчәк.
Бүгіннен алып 2026 елның 11 ғинварына қадар республикада пиротехниканы қоллануны тыя тұрған махсус яңғынға қаршы режим ғамәлді. Әлмәтте бұл үш урын экстрим парк территориясы, Гафиятуллин Әминов һәм Ленин Әминов урамнары киселешіндегі мәйданчықлар. Мұндан тыш районның ауыл жерліклерінде тағын 54 мәйданчық бар. Режим ғамәлді болған вақытта сәнәгать объектларынан 500 метрдан да кимрәк, шулай тұрак йортлардан, тұрак коммуналь хуҗалык, ауыл хуҗалыгы объектларынан, кешеләр күп була торган объектлардан, автомобиль юлларынан, шәхси хуҗалыклардан 300 метрдан да кимрәк ераклыкта 3-нче класслы хәвефле пиротехникадан файдалану тыела. Куркынычлыкның 3-нче классы пиротехникасына салют батареялары, фейерверклар, ракетлар һәм куәтле петардалар керә. Ознакайда юнармия яшүсмерләр иҗтимагый хәрәкәтенә йөрүче балалар катнашында фестиваль узды. Анда районның юнармия штабы начальнигы Ринат Җиһаншин, хәрби комиссариат вәкиле Рәзил Бәдретдинов, мәгариф идарәсе начальнигы урынбасары Зөлфия Зарипова да булып, балаларга тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Бәйрәм истәлекле мизгелләргә бай булды ди Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина. Сүз аңа. Юнармия хәрәкәте районда инде 2016 елдан эшли. Бүген анда 515 бала исәпләнә. Алар менә чын граждан булып үссен өчен тырышабыз инде без. Патриотик тәрбия бирергә тырышабыз. Алар белән уроки мужества дигән әйбер уздырабыз. Класс сәгатьләр төрле. Юнармейцлар безнең иң беренче катнаша бөтен парадларда. Чара илебез күләмендә билгеләп үтелүче ватанны саклаучылар елы һәм бөек җиңүнең 80 еллыгы кысаларында узды. Бәйрәмнең төп геройлары төрле дәрәҗәдә үткән бәйгеләрдә, олимпиадаларда катнашып җиңү яулаган укучылар. Аларга сәхнә түреннән диплом һәм бүләкләр тапшырылды. Катнашучылар өчен җырлы, уенлы тамаша тәкъдим ителде. Очрашуның иң истәлекле мизгелләре лаеклы 20 кыз һәм егет тантаналы шартларда юнармия сафларына кабул ителде. Бүгенге чарада районның төрле отрядларында шөгыльләнүче 140 бала катнашты. Һәм бәйрәмнән кайтканда алар менә шушындый бүләкләр белән таралышачак. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Россия гаиләләренең 46% 3 һәм аннан да күбрәк бүлмәле фатир салып алырга тели. Әмма яңа төзелешләрдә мондый торакның өлеше 15%-тан артмый. Шуңа күрә якындагы 5 елда торак шартларын яхшыртырга ниятләгән 3 миллионга якын гаилә шәхси йорт төзүне карый. Бу хакта Dom.rf аналитик үзәге җитәкчесе Михаил Гольдберг белдерде. Шәхси йортлар төзү әлмәтләр арасында да популярлаша бара. Росреестрның Әлмәт бүлегендә шулай диләр. Әмма җир кишәрлегендә төзелеш эшләрен планлаштырганда төзүчеләр, эш башкаручылар һәм милек хуҗалары көтелмәгән хәлгә геодезия пункты табылуга юлыгырга мөмкин. Белгечләр бу очракта эш тәртибе нинди булырга тиеш икәнлеген аңлатты. Әгәр планлаштырылган төзелеш эшләре зонасында геодезия пункты табылса, билгене ирекле формада башка урынга күчерергә ярамый. Геодезия пункты ул җир өслегенең билгеле бер координатлары һәм биеклеге булган карталар төзү, кадастр һәм инженерлык эшләрен башкару өчен нигез булып хезмәт итүче урында түгел беркетелгән нокта. Закон буенча аны бер үк вакытта уңайлырак урында яңасын булдыру шарты белән бетерү генә каралган. Бу процессны башлап җибәрү өчен төзүчегә, эш башкаручы яки җир кишәрлеге хуҗасына Татарстан Росреестрына бетерү кирәклеген дәлилләп мөрәҗәгать җибәрергә кирәк. Бу эш очракта башкарылырга мөмкин. Пунктны алга таба эксплуатацияләү кешеләр тормышы өчен куркыныч булганда, яшәү өчен мөһим инфраструктура эшенең бозылуы яки планлаштырылган эшләр геодезия билгесенең сакланышына турыдан-туры куркыныч тудыру очракларында. Росреестрдан уңай якка карар алгач, мондый эшләрне башкару өчен бердән-бер вәкаләтле оешмага, Татарстан Республикасы буенча Роскадастр хокукый компаниясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ликвидации будет отказано, если строительные работы можно провести за пределами установленной охранной зоны пункта, или если речь идет о пункте фундаментальной сети, не несущей угрозы для безопасности.
Геодезия пунктларының саклау зоналары шикләрендә аларга зыян китерергә яки юкка чыгарырга сәләтле теләсәнди эшчәнлек тыела. Бу объектлар картография, навигация, геодезия өчен мөһим дәүләт әһәмиятенә ия. Аларның сакланышы өчен хуҗалык эшчәнлегендә катнашучыларның барысы да җаваплы. Ветеран тернәкләндерү үзәгендә менталь тайпылышлары булган яшьләр өчен көндезге тору бүлегендә яңа ел әкияте чынга ашты. Традиция буенча бәйрәм алдыннан Бирлек Азәрбайҗан җәмгыяте вәкилләре күңелле бәйрәм оештырды. Бергә гимнарын башкарганнан соң көндезге тору бүлегенә йөрүчеләр педагоглар белән бергә узып баручы елга йомгаклар ясады. Алар үзләренең зур һәм кечкенә җиңүләрен барлады. Уңышлы куелган концертларын, спорттагы казанышларын һәм иҗат остаханәләрендә үзләштергән яңа күнекмәләрен горурлык белән искә алды. Өлкәннәр һәм инвалидлар өчен көндезге бүлек быел 5 еллык юбилейын билгеләп үтте. Ул бирүгә йөрүчеләр гадәти социаль мөхиттә вакытларын файдалы итеп уздырсыннар дип булдырыла. Руния Мустафина үзенең яраткан җырын башкара. Нәкъ шушы җырны башкаруны Кыш бабай кыздан үзе сорый. Көндезге бүлеккә йөргән 3 ел эчендә Руния үзен сәхнәдә ышанычлы тотарга өйрәнә. Һәм моның белән генә шикләнмим, башка күп күнекмәләрем дә барлыкка килде дип уртаклаша. Мне нравится наше занятие. Мы ходим на физкультуру, поделки делаем, к психологу ходим, учимся готовить. Бәйрәмгә катнашучылар ныклап әзерләнә. Яңа елга бәйле шигырьләр укый һәм яраткан җырларын башкара. Кыш бабай һәм кар кызы алар белән бергә әйлән-бәйлән әйләнә. Теләкләрен тыңлый һәм бүләкләр тапшыра. Бирлек җәмгыяте вәкилләре өчен бу бер тапкыр үтә торган акция түгел, ә тормыш фәлсәфәсенең бер өлеше. Алар күңелле мизгелләр, кайгырту һәм күңел ачу атмосферасы балаларны яңа ел бәйрәме җиткәндә генә түгел, ел дәвамында да җылытырга тиеш дип ышаналар. Не только это перед Новым годом, мы это год, вот круглый год это всегда участвуем. Яңа ел алдыннан гына түгел, гомумән ел әйләнәсендә без бүлек белән хезмәттәшлек итәбез. Шәһәрдә уза торган чараларда актив катнашабыз. Бу безнең коллективның теләге. Алар һәрвакыт игелекле инициативаларны хуплый. Очень активно. Вот у нас для нашей общины это традиционный стал. Вот перед Новым годом всегда сюда ежегодно приходим. Бу юлы тылсымчылар үзләре белән шәхси бүләк, тәмтымнар, хуш исле мандариннар һәм хәтта тере чыршы да алып килә. Ознакайда шәһәрнең үзәк чыршысын ачу тантанасы узды. Татарстан мәйданында җыйналган халык өчен театральләштерелгән тамаша тәкъдим итилде. Чарада оешма предприятие вәкилләре, район җитәкчелеге катнашты. Чыршылы бәйрәмдә безнең төшерү төркеменә булып кайтты. 26 ел алты парадын каршыга алабыз. Билебезнең иң беренче машинабызны карабыз әле. Менә шулай үзенчәлекле купшы чыгышлар белән башланып китте тамаша. Биредә катнашучылар үз автомобильләрен яхшы бизәгән, көчләрен дә вакытларында кызганмаган. Мәйданда җыйналган ознакайлылар артистлар белән бергә чараның төп геройларын Кар кызы белән Кыш бабайны каршы алды. Исәнмесез, кызларым, улларым. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык ознакайлыларны якынлашып килүче яңа ел белән котлап, изге теләкләрен җиткерде. Сезне барыгызны да якынлашып килүче яңа ел белән тәбрик итәм. Үзәк чыршы янәшәсендә балалар өчен уен мәйданчыклары да, халыкка ял итү, фотоларга төшү өчен утлы бизәкләр, силуэт фигуралар, ел символы да урын алган. Өлкәннәр дә, балалар да дәртле җырлар, күңелле музыка астында рәхәтләнеп күңел ачты. Үзәк резиденциядә исә кунакларны Кар кызы һәм Кыш бабай әкияти ярдәмчеләре белән каршы алды. Катнашучылар бергәләп җырлап, биеп күңел ачты, табышмаклар чиште. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк.
Бүгінгі шарылышта шулар еді. Мен Алсын Үреева һәм монтаж операторы Динара Ғайнетдинова. Сіздің де сау болашабыз. Исән сау болыңыз.